jırı qala. Bik köp talantlı şahıslarımız bizning orada yo'q indi. Lakin onlarning eserleri bizning ko'ngillerde, yurakda, bizning repertuarda. Yolg'iz ağaç. Moskva şairi Ahmet Sattar sözleri, pürnükli kompozitor Rüstem Yaxin kıyı. Bu jır Ahmet Sattar'ның, Rüstem Yaxin'ның yaktı ruhuna dua bulup barıp irişsin. Damir Gısmettin sözleri Işıp Haytam. Yeah.
sözleri. Burmalı su. Birge bulduk, üste bulduk, düven düşmedik. Tomak deyip yok barışır tokmağın, özümüzge yoldaş itmedik. Tatar halk jırı elmelik, başlap jırlый Tenzile Karmayeva.
жыры башкарылачак. Бу әсәрнең авторы турында берничә сүз әйтеп китми булдыра алмыйм. Ул татарның, башкортның күренекле драматургы Мирхәйдәр Фәйзи. Мирхәйдәр Фәйзи 37 ел гына яши. Менә шушы кыска гына гомерендә мәңге үлмәс легендар әсәрләр иҗат итә. Шуларның берсе Галиябану, икенчесе Асыл яр. Галиябану спектакле 1917 елда, ә Асыл яр спектакле 1927 елда сәхнәдә дөнья күрә. Күрүегезчә, 100 елдан артык бу әсәрләр безнең сәхнәләрдән төшми. Бу спектакльдәге жырларны артистлар үзләренең репертуарында яратып башкара. Хәзер сәхнәгә Мирас ансамбленең солистын Рушания Юсупованы чакырам. Каршы алыгыз. Рушания Юсупова, Асыл яр спектакленнән Асыл яр жыры.
жырлап йөрүче жырга моңга мөкиббән гашыйк ханым Әлфия Беликованы шакырам. Алкышлар. Ножар Нәҗми сүзләре, Рим Хәсәнов көе, Кышкы романс. Кайгы хәсрәтләр, сагышлар, дөньяны баскан яман ширләр язгы, сулар белән агып китсен. Яз матур ел фасылы. Озакламый бөтен дөнья чәчәккә күмеләчәк. Безнең киләсе җырыбызда чәчәкләр турында. Сәхнәдә Фирдәүс Гатина һәм Рузания Камалова. Татар халык җыры мәк чәчәге.